Бір бик мөһим һорау. Витр намазына каза кылынамы дип һорайдар. Беренчедән, кардәшләр, без моны аңлаттык. Витр намазы ул бик мөһим намаз. Уны Ханафи мәзһәбендә хатта витр ваҗиб дип атайлар. Ваҗиб ул русса обязательный була. Кайбер бер галимдар витрды кылмаган кешенең шаһидлыгын кабул итмәгез дип әйткәннәр. Шуга әгәр бер кеше үзенең витрын укымаган икән, ул уның урынына компенсация, ягъни каза кылырга тиеш. Касан кылырга тиеш. Әгәр иртансак кояш калкса, әз генә көтүп торһак, духа намазының вакыты керә. Ана шул вакытта һезнең төшереп калдырган 3 рәкъат витрыгыз өчен 4 рәкъат нәфил духа намазын укырга кирәк. Шулай, 4 рәкъат духа намазы икешәр. Тәүдә 2 рәкъат, шуннан 2 рәкъат. Ана шул һезнең кылынмаган витрыгыз өчен каза, ягъни компенсация булһын.